Талант бит ул һәрбер бала талантлы туа, һәрбер бала. Ләкин аны үстерергә кирәк бит. Менә ул кемнең кулына килеп эләгә, нинди режиссер кулына эләгә. Һәрбер җырчы да бит ул теге кинәт кенә шәп җырчы булып китә алмый. Ул һәр гомер буе өйрәнергә тиеш, тавышын ачарга тиеш. Педагоглар табарга тиеш үзенә, әйбәт педагогларны. Менә шулай шуның шикелле мин аны теге ниндидер роль уйный нәселдән килә дип уйламыйм. Минем менә без биш бала бит. Артистлардан бер мин, берсе врач, берсе инженер, икесе инженер, берсе укытучы. Менә каян килгән ул андый. Мине бит хатыным чынлап та ташлап китте. Ә бит мин аның өчен тырышкан идем. Мәйтәм, шәп кенә баскетболчы булып, әйбәт итеп яши башлармын дигән идем. Ә ул мине аңламады, чыкты да китте. Хәзер минем өйгә таба аяк атлыйсым да килми. Әй, Платон хөкеменнән соң бигрәк тә. Бигрәк тә бер нәрсәгә дә кул-аягым тартмый. Бит авылдашлар бит алар, мин балаларын укыткан авылдашларым минем, беләсеңме? Өйләнәсеңдер дә инде. Уйлаган юк, өлгерер әле. Шулай, шулай, шулай. Өлгергәч, өзелеп төшә инде ул шулай. Әйе, шулай, әйе. Әти-әниләрең кемнәр? Кемнәр булсын? Председатель түгел, инде эшлиләр. Сыяр, эшләгәч, эшләгәч әйбәт инде. Ә бәлки укый укый Ленин кебегрәк кеше булып китә. Юк, юк, кирәк. Ә бәлки әле ул аннан да уздырыр, әй. Ай, атасы акыллы кеше иде бит. Ай-яй-яй. Ал да гөл итте инде колхозны. Ул да китте колхоздан, колхоз да таралды. Хәзер бөтен нәрсә таркала инде, Нургайз абый. Ярый, Юк, бар юк, инде, бар, алай- бар. алай- Бар инде, бар. Алай булмый ул, алай Бар, бар, булмый. бар инде, Нургайз Бәлки абый. әнә шул Рәхмәт, дөрес, рәхмәт, рәхмәт. бәлки әнә шул менә бу малайлар җыяр. Анасын беләсеңме? Менә күрше Торна авылында бер кыз бала акылдан шашкан булган. Беләсеңме? Авыл буенча көпә-көндез шәп-шәрә йөргән ди. Хәзер терелгән икән. Кияүгә чыгарга җыена ди. Әйе. Безнең авылда Хәйдәр исемле бер карт бар иде. Менә шул менә берәр кешедә яман эш күрсә, синең әле, энем, лаеш шулпасы эчкәнең юк ди торган иде. Нәрсәсе ул лаеш шулпасы дип сорасаң, күзләрен кан баса. Бабаларыгызга Грозный патша күрсәткән әбҗәд ди торган иде. Менә мин дә сезнең сүзләрегезне тыңлап, менә бүрек астыма салып уйлыйм, уйлыйм, уйлыйм да тагын да бер уйлап куям. Ни? Ну, төпсез. Әйе. Мәгънәсез сүзләр сөйлисез, егетләр. Берсе ат урлау белән мактана. Икенчесе ялган акчалар ясап, дөньяның каталар күккә күтәрмәкче була. Шәкерт исә менә очып барган торнадан күкәй сал, күкәй сал, күкәй сал дип күктән күкәй көтеп ята. Бәтрә инде ул юкә белән бергә туган мәхлук. Ярый! Менә син ат урладың ди. Син миллионер булдың ди. Шуннан ни була инде? А? Ну, ну илгә ни файда? Илдә минем ни эшем бар? Минем үз рәхәтем рәхәт. Шул, шул менә! Сезнең ул эшләрегез коры мутлык кына. Ә үзегез коры юлбасарлар гына. Кадерле дуслар, Татарстан Республикасына, татар халкы өчен бүген бик зур югалту. Рәйсә ханым, туганнар, без сезнең зур кайгыгыз белән уртаклашабыз һәм Ринат Гарифҗан улын менә бүген ахыргы юлга озатабыз. Әлбәттә, ул зур татар халкы өчен зур шәхес, аның бөтен хезмәте шул безнең телебез, республикабыз ны күтәрү, саклау, бөтен хезмәте шушы Камал театрында узды һәм аның зур, зур уңышлары булды. Әлбәттә, без Ринат аганы гел истә тотарбыз. Аның белә бәйле, аның исемен мәңгелеккә урынын табырбыз һәм истә тота торган булырбыз. Татарстан Республикасының Дәүләт Киңәшчесе, Россиянең Хезмәт Герое Минтимер Шәрип улы Шәймиевка бирелә. Тормыш шулай корылган. Яшибез, тырышабыз, яхшыртырга тырышабыз тормышны. Күп шәхесләр бөтен көчләрен куеп, бик матур хезмәт итәләр. Ул гомер буе шулай бара, шулай барсын да. Ул дөрес тә ул, чөнки безнең халкыбызның иң яхшы гамәлләренең берсе дип әйтер идем. Әгъузу биллаһи минәш-шәйтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Галимул гайби вәш-шәһадә, һуар-рахманур-рахим. Түземлекләр насыйп әйлә. Киләсе көннәрдә дә изге догадан ташламыйча яшәргә үзең ярдәмчел кыл. Раббәнә әтинә фид-дөнья хәсәнә вә фил ахирәти хәсәнәтән вә кыйнә газабән-нар бирәхмәтикә йә әрхәмәр рахимин. Әмин. Аллаһу.